Хөрмәтле Дөнья студиясы тамашачылары, без үзебезнең тапшыруларыбызны дәвам итәбез. Безнең белән һәрдаим шулай эфирда булуыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә һәм сездән килгән тәкъдимнәр, сездән килгән фикерләр безнең өчен бик мөһим. Безгә языгыз, безнең белән элемтәдә булыгыз. Бүген безнең белән шушы студияда кунакта, ул да булса Бөтеннәр конгрессы башкарма комитетының информацион-аналитик управлениесенең җитәкчесе Гөлназ Шейхи. Гөлназны барыбыз да бик яхшы беләбез һәм менә шушы идарәнең дә ул, шушы студияның да ул турыдан-туры җитәкчесе булып тора. Безнең конгресс һәрдаим сәяхәттә, без юлда һәм шуның белән бергә ул безнең төп эшчәнлеге безнең бер юнәлеше дә булып тора. Менә хәзерге вакытта да безнең берничә бик зур сәяхәтләребез булды һәм алга таба да әле шушы атналар эчендә тагын сәяхәтләргә чыгачакбыз. Менә бүгенге сөйләшүебездә без шушы Гөлназ белән хәзерге вакытта булган үзебезнең милләттәшләребез һәм дә аларның хәлләре турында шушы берничә регионда булып кайттылар безнең Гөлназлар. Ул да булса беренчесе аның Пенза турында без сөйләшеп алмакчы булган идек, чөнки Пензада ТНВ каналының да алып барылган Бөтеннәр татар конгрессының халкы минем тапшыруы үзенең репортажларын эшләде һәм күп кенә пунктларда булып кайттылар. Гөлназ, менә чыннан да Пенза турында сөйләгәндә инде без андагы үзебезнең милләттәшләребез, андагы бик көчле эшмәкәрләребез турында әйтәбез һәм дә шуның белән бергә Пенза ул безнең анда яшәгән татарларның халык саны буенча да шушы беренче унлыкка кергән регионнарның берсе булып тора. Һәм экономик яктан да Пенза ул инде шактый гына әйдәп баручы регионнарның берсе. Хәзерге вазгыять турында сөйләгәндә һәм дә менә сезнең үзегезнең шушы сәяхәтегез турында әйткәндә нәрсәләрне әйтә аларсыз икән? Әйе, Пенза өлкәсендә 110 меңнән артык татар яши. Һәм 52 татар авылы санала. Менә без бүгенге сәяхәтебездә, бу барган сәяхәтебездә без 4-5 татар авылында булырга өлгердек. Аның беренчесе Кашкар авылы. Ул Кытай иле дип аталган, кеше исеме белән бирелгән. Аның 200 ел, 300 елдан артык тарихы бар. Кайчандыр авылда 7 мәчет эшләп торган булган, бүген аның икесе халыкка хезмәт күрсәтә, халыгында йөри иман йортына. Аннан соң мәктәптә татар теле укыталар. Авылда 100дән артык кеше яши, ләкин бу Кашкар авылы үзенең шәхесләре белән дан тота. Мәсәлән, анда Морза нәселеннән булган безнең татарларыбыз яшәгән, Дубиннар, Акҗегетовлар, аннан соң алар күп санап китсәң, Кутуевлар, алар күп санап китсәң, һәм аларның нәселләрен дәвам иттерүчеләр дә бу авылда бүгенге көндә яшиләр. Тагын бер кызыклы гына факт, Төркиядә Шакир Паша, ул инде шул Паша дәрәҗәсенә үскән безнең татар егете, һәм ул да нәкъ шушы авыл егете, аның нәселе бу авылда дәвам итә. Тагын бер безнең Бөтендөнья татар конгрессының ревизия комиссиясе рәисе Әнвәр Алмаев та нәкъ менә шушы авылдан. Шулай Гөлназ менә бу Пенза турында сөйләгәндә, андагы сез инде әйтеп киттегез, чыннан да безнең анда бик көчле морзаларыбыз нәкъ ташы өлкәләрдән чыкканнар. Һәм Мәскәүдә яшәүче бик зур эшмәкәрләрнең дә күбесенең дә нәкъ ташы Пенза өлкәсеннән беләбез. Менә инде сез әйтеп киткән авыл, хәзерге вакытта авыл нәрсә белән көн күрә һәм аларның авылның перспективасы бармы, юкмы? Беләсезме, тагын бер кызыклы гына факт, анда безнең татар милли мәдәни автономиясенең җитәкчесе Пенза өлкәсенең Бакир Усманович Акҗегетов та шушы авылдан, һәм ул авылның яшәтергә үзенең күп көчен кертә. Анда җирләр дә алган ул. Анда ул 200дән артык аты бар аның, менә эш биргән кешегә игенчелек белән дә шөгыльләнәләр, үз бакчачылык белән дә шөгыльләнәләр. Авылны урманнар шуна барган, аучылык белән дә шөгыльләнәләр. Гомумән, менә Бакир Усманович шушы авылны саклап калуга үзеннән нык зур өлеш киткән кешеләребезнең берсе. Аннан соң ул безне алып барды, әлбәттә безнең сәяхәтебез дәвамында Бакир Усманович озатып бирде. Ул безне алып барды Белинскийга да. Анда рус бөек язучысы Белинский туган, һәм бу Белинский тагын шунысы белән кызыклы. Муса Акҗегетов булган, ул шушы Белинскийда туган. Анда ул белем алган, 4 класстан рус гимназиясендә, рус мәктәбендә укыган, һәм әлеге йортка мемориаль такта да куелган. Кем ул Акҗегетов дигәндә, ул иң беренче татар романын язган язучы Хисаметдин Минла дигән беренче роман менә нәкъ Муса Акҗегетов тарафыннан язылган. Ул аннан соң Төркиядә яшәп, Төркиядә җирләнгән. Ататүрек белән дә элемтәләре нык булган шәхсебез ул безнең. Гөлназ, чыннан да халкы минем тапшыруын безнең милләттәшләребез регионада бик кызыксыну белән карыйлар һәм әйтергә кирәктер, ул үзенә күрә бер күпер вазифасын да башкара. Чыннан да менә мондай сәяхәтләр әле алга таба да дәвам итәр дип өметләнәбез. Һәм менә шушы безнең шушы вакытта узган тагын бер зур гына сезнең сәяхәтегез күрше Ульян өлкәсенә булды. Ул да булса анда чыгып килгән безнең Өмет газетасының 25 еллык инде чыгу дәверен юбилеен, кичкенә генә юбилеен билгеләп үттегез.
Менә гомумән шушы Ульян һәм дә андагы шушы Өмет газетасы турында әйткәннән алдарак, хәзерге вакытта Россия регионнарында чыккан татар матбугатының язмышы ниндирәк? Менә сез турыдан туры ул эшләр белән шөгыльләнәсез, алар белән аналитиканы алып барырга тырышасыз. Шуннан да менә киләчәге бармы безнең татар матбугатының Россия регионнарында? Беләсезме, безнең иң авырткан җиребез ул тел. Әгәр дә безнең телебез бетә икән, матбугат татар матбугаты бетә дигән сүз. Шуңа күрә мин һәр вакытта да барган җирдә мәктәпләрдә татар теле укытыламы икән дип кызыксынам. Әлбәттә, менә Пенза өлкәсендә әйтеп киттек, күп кенә мәктәпләрдә татар теле бетерелгән, ләкин Бакир Усмановичның финанс ярдәме белән укытучыларга хезмәт хакы түләп, татар теле дәресләре торгызылган. Менә без булдык ул Пензада, Ялгаш авылында да, Диктерне авылында да, Гадел Кутуни бергән татар кынадысы авылында да, аларда әле татар теле укытыла. Һәм монда автономиянең Бакир Усмановичның хезмәте зур. Инде газетларга килгәндә, алар үзләре дә Пенза татарлары дигән татарча һәм рус телләрендә ике телдә газет чыгаралар. Россия төбәкләрендә чыга торган газетларыбыз шактый. Менә аларның быел күбесе үзенең 25 еллыкларын билгеләп үтә. Аның беренчесе менә Киров өлкәсендә узган булдан Дуслык газетасы үзенең 25 еллыгын бәйрәм итте. Һәм январь аенда менә билгеләп үттек без шушы дуслыкныкын, февраль аенда бәйрәм итәбез Өметнекен, һәм инде март аенда Алла бирсә бердәмлек газетасы, монысы Самарда чыга торган газета. Һәм Россия регионнарында газетларны караганда иң күп тиражлы газета Башкортстан алмаганда, анда Өмет газетасы бик күп тираж белән чыга, Кызылтанның тиражы шактый. Менә Ульянда чыга торган Өмет газетасы күп тиражлы газеталардан санала, чөнки аның 6000-нән артык тиражы бар. Һәм шунысын әйтеп китәсем килә, шушы очрашу вакытында да, тантана вакытында да безнең Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты бюросы әгъзасы, танылган меценат Эдуард Әнвәрович Ганиев тагын 50 укучыга газетаны яздыртып бүләк итте. Өмет газетасының менә 170 мең татар яшәгән Ульяновск өчен 6000 тираж күп түгел инде ул, ләкин чагыштырып караганда, ул башка регионнарга караганда бик күп. Шуннан да генә хәтта менә безнең үзебезнең Татарстан белән караганда да, хәтта республика газеталары белән караганда тираж аз түгел, ул 6000. 6000, әйе. Шуның белән бергә без аны әйтергә кирәктер. Хәзерге интернет чорында, электрон матбугат чорында, шуннан да ул басма матбугат тиражны тоту бик авыр. Ә менә алар үзләренең шушы редакцияны тотып тору, ул региональ бюджет хисабына алып барыламы? Һәм Татарстаннан ниндидер ярдәм буламы менә аларга эшчәнлек өчен? Беләсезме, Өмет газетасы гына түгел, регионнарда чыга торган безнең барча татарча газеталар, алар шактый, 20дән артык, һәм алар Татмедиа агентлыгы белән бергә чыга торган, без бергә кушымтасын да алып баралар. Ул айга бер тапкыр чыга торган кушымта. Аннан соң менә шундый шатлыклы вакыйга әйттеләр. Беләсезме, нәрсәсенә игътибар иттем мин? Шушы Өмет газетасының тантанасында өлкә губернаторы Сергей Морозовның катнашуы һәм газетага беренче һәм бердән-бер газетага бирелгән медаль булды әле бу. Халыклар дуслыгы медален тапшыру өлкәнең бу инде газетаның халыкка мөнәсәбәте һәм инде өлкә хакимиятының газетага мөнәсәбәте турында сөйли. Шундый шатлыклы вакыйга әйттеләр. Әлбәттә, ул газета өлкә хакимияте финанс итәргән газета һәм быел әле без кризис дип сөйләргә яратабыз, тырышабыз дип әйтим микән, ләкин өлкә газетасының бюджеты быелдан 30%-ка арткан. Бу инде газетка ихтияҗ бар һәм ул кирәкле дигән сүз дип әйтәм мин. Шуннан да ул Ульян өлкәсе безнең күп регионнар өчен үрнәк булып тора. Шул ук безнең ТНВның анда бүлекчәсенең бик актив эшли башлавы, шушы ук Өмет газетасының анда чыгып килүе һәм гомумән андагы татар мәдәният үзәгенең бик актив эшчәнлеге, ул безнең бүтән регионнар эчендә үрнәк булып тора дип без әйтә алабыз. Гөлнас, менә безнең конгресс мөнбәре сәхифәсен инде шушы урында без тегәлләрбез. Шуннан да сәяхәтләрегез күп, эшләрегез бик мөһим һәм хөрмәтле тамашачылар, алдагы очрашуларда да очрашып калырбыз дип өметләнәбез. Амин, шулай булсын.